Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Оттан құтылу мүмкін түгіл. Парижда Нотр-Дам де Пари соборы янды. Архитектурное сооружение – это такой герой французской истории. Әлеге фажиға хақында толырақ Нияз Рахман. Татарстан-Башкортстан бизнес-форума, Дуслык күпре күргәзмәсе, татар артистлары концерты. События, которые давно ждут и в двух республиках, и в Башкортостане, и в Татарстане. Башкортстанда Татарстан Республикасы көннәре ничек узачак? Бәйрәм программасы белән Рания Абдрахманова танышты. Займище бистәсендә күпләп балыклар үлә. Канализация может быть, сброс копыта. Сәбәпләрен Руслан Хысынтинов ашыкларга тырышты. Ел ахырына кадәр 60 мең үз мәшгуль теркәлерме? Ул үзенең мисалы белән күрсәтә, 15 яшьтән бизнесмен шөгыльләнергә була. Үз мәшгульләрне иң бер чыган сораулар хакында Алия Хәйретдинова. Париж елы дөнья сыкрана. Бүген дөнья халкы телендә бер яңалык. Франциядәге танылган Нотр-Дам де Пари соборындагы янгын. Аны инде 21 гасырның иң куркыныч янгыны дип атадылар. Чөнки ул аздан гына планетадагы иң үзенчәлекле һәм борынгы архитектура һәйкәлен юк итмәде. Санаулы сәгатьләр эчендә һәйкәл манарасыз, түбәсез һәм сәгатьсез кала. Татарстандагы католик дине тарафдарлары кайгыда. Дөнья нәрсәне югалтты? Бу хакта дин әһелләре, сәнгать архитектура белгечләре сөйли. Сам собор является памятником искусства. Әлеге собор мәдәният, сәнгать һәм барлык кешелек өчен зур байлык булып тора иде. Дин әһелләре, католиклар өчен ул дөньядагы иң изге урыннарның берсе булып санала. Бәхеткә күп экспонатлар сакланган. Шулай да бу югалту безнең өчен бик зур фаҗига. Трудно переоценить значение собора Парижской Богоматери. Париж өчен Изгана соборының нинди дәрәҗәдә мөһим булуын бәяләп бетерү мөмкин түгел. Чөнки ул Франция тарихында архитектура объекты гына түгел, үзе бер горур кырылма. Чөнки анда яшәүчеләр еллар дәвамында төрле вакыйгаларны бергә кичерә. Дөнья тарихы өчен бу бик мөһим бина иде. Аны белмәгән кеше юк бит. Ул бит готика сәнгате өчен тулы бер чыр булып тора. Он является символом города. Ул шәһәр символы. Әлеге бина 1991 елда ук ЮНЕСКО тарафыннан тарихи объектлар исемлегенә кертелде. Бу дөнья күләм архитектура мәдәният өчен һичшиксез зур югалту. Аны кабаттан торгызу өчен зур эш башкарырга кирәк булачак. Монда мәгълүмат җыясы зур белгечләрне җәлеп итәсе була. Несохранность объектов культурного наследия. Бездә хәзер тарихи объектларны бозган өчен аларның хуҗалары җавап тота, хәтта бу биналарны тартып алуда каралган. Законнарда шундый үзгәрешләр бар. Бездә тарихи шәһәр объектларын бары тик аларга ия булган затлар гына иминиятләштерә. Ә мондый хәл килеп чыгу чыкмавын беркем дә алдан әйтә алмый. Башкортстанда Татарстан көннәре ачылуга нибары бер көн калды. Тантаналар иртәгә башлана. Уфага Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов рәислегендәге рәсми делегация киләчәк. 2 көн дәвамында тугандаш республикаларның җитәкчеләре рәсми һәм мәдәни чараларда катнашачак. Аларның кайберләре хакында киләсе минутларда. Диварларда шакыру кагазлары, экранда ләлә чәчәкләре. Башкортстан Татарстан көннәрен каршы алырга әзерләнә. Тантаналы чаралар Уфаның иң зур дәүләт концерт залында башланачак. Рөстәм Миңнехановның Башкортстан татарлары белән очрашуы, сәнгать осталары концерты, Дуслык күпре мәдәни күргәзмәсе бүген соңгы әзерлек бара. Бәйрәмнең йөзек кашы Габдулла Тукайга һәйкәл ачылу. Әнә ул 8 метр ярым биеклектә горур шагыйрь сыны. Аның өстеннән бу япманы 18-ндә алачаклар. Скульптором этой работы. Сынны бөтен Россия белән ясадык дияр идем. Уфа скульпторы эше. Мәскәү белгече ярдәм итте. Мин ничек әйбәт итеп урнаштыру юлын эзләдем. Урыны бик шәп дип саныйм. Ул баскычлар буйлап менгәч биеклектә. Карап торсаң, Габдулла Тукай әлеге мәйдан өстеннән очып барасыман. Һәйкәл тирәсендә бүген көн буе эшчеләр кайнады. Бәйрәмгә әзерлиләр. Ачылганнан соң биредә Тукай аллеясы ясау планлаштырыла. Моннан тыш уфалылар өчен зур концерт программасы әзерләнгән. Хәзерге вакытта Татарстан артистлары инде Уфада. Республиканың җыр һәм бию ансамбле, фольклор музыка ансамбле һәм башка сәнгать әһелләре хәзер кунакханәләргә урнаша. Уфага беренче тапкыр киләм. Арытты, ләкин кәеф шәп. Моннан тыш беренче тапкыр 2 төбәк катнашында эшлекле форум оештырылачак. Готовимся мы по разным направлениям. Төрле юнәлешләр буенча әзерләнәбез, чөнки күп санлы килешүләргә кул куюлар дип планлаштырыла. Бергәләп фән, техника, мәдәният, сәнәгать тармагында хезмәттәшлек итәргә телибез. Башкортстанда Татарстан көннәре соңгы тапкыр 30 ел элек үткән. Ул чакта чара әдәбият һәм сәнгать көннәре исемен йөртә. Быел исә очрашуның форматы да, максаты да башка.
Уфадан Рания Абдрахманова, Милеуша Латыпова, Рузиль Имамов, Яңа ғасыр каналы. Көтелгән вакыйга уңайыннан Татарстанда яшәүче татар һәм башкортлар үз фикерләре белән уртаклашты. Сәясәтчеләр, каләм ияләре, җәмәгать эшлеклеләре һәрберсе зур чараның ике республика тугандаш халыклар өчен мөһимлеген ассызыклый. Татарстан вәкилләренең Башкортстанга бару ул гомумән безнең тормышыбызда бер гадәти вакыйга булырга тиеш. Әмма кызганычка каршы кой вакытта тәнәфесләр булып тора. Без бик шат менә бу ике арадагы тәнәфеснең тәмамлануына, яңадан Татарстан, Башкортстан, татар-башкорт мөнәсәбәтләренең җанланып китүенә, аның эштәлеге зур булырга тиеш. Республикаларны тулы бер халыкны якынайту өчен билгеле Башкортстандагы 4 миллион халыкны, Татарстандагы 4 миллион халыкны бергә бер өстәл тирәсендә җыеп утыртып булмый. Аларның шәхесләре аралашырга тиеш иң беренче рәттә. Җитәкчеләре, сәясәтчеләре, икътисадчылары. 30 елдан соң җитәкчелекнең мин уйлыйм бер-берсенә булган шушы зур адымы ул матур күренеш, бик позитив күренеш. Һәм чынлыкта ике лидерның кулга кул тотынышып алга республикаларны әйдәве ул бүген көндә бигрәк кирәк. Милли республикаларның аерым алганда Татарстан, Башкортстанның Россия күләмендә, Россия киңлекләрендә безнең урыныбызны билгеләп, бер-беребезгә ышанып, бер-беребездән үрнәк алып, шушы мәсьәләгә якын килү булырга тиештер дип уйлыйм. Һәр бер шундай ике республика, тугандаш республика арасындагы ошо саралар безнең бөтен бит өчендә бик куанычлы, безне канатландырып тора һәр вакыт. Минем өчен иң мөһиме безнең бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайга һәйкәл ачу. Чөнки Габдулла Тукай заманында Мәҗид Гафури янына кунакка барган. Ә хәзер Тукай кунакка килде. Бу юлы инде бөтенләйгә. Башка яңалыкларга күчәбез. Татарстанда инде 8000 кеше үз мәшгуль булып теркәлгән. Бу хакта бүген хөкүмәт йортында хәбәр иттеләр. Ел азагына аларның саны 60 мең булырга тиеш, ләкин 4 пилот төбәк арасында Татарстан беренче урынга чыккан инде. Үзенә эшләүчеләр өчен проектның нинди өстенлеге бар? Бу хакта Лия Хайретдинова. Хобби дип кенә калдырмый, Ольга яраткан эшеннән бизнес ясый. Февральдә үзенә эшләүче буларак теркәлә. Моның өчен 3 минут вакыты киткән. Телефонына мой налог мобиль кушымтасын куйдыра. Аяк ите ашап, бер кая барып йөрисе дә булмаган. Чтобы дальше развиваться. Бизнес дәвамлы булсын дисәң, ачыктан ачык эшләргә кирәк. Шулай булса гына реклама, социаль челтәрләрдә үз исемең, үз брендың белән эшли аласың. Гыйнварда теркәлүчеләрдән республика бюджетына 2 миллион сум акча кергән. Февраль буенча бу сан 5 миллионга җитәр диләр. Әлеге салым ил күләм проектларны тормышка ашырырга да ярдәм итә. Нигездә төп максат икенче. Бу закон безгә бирә, менә безнең халыкка, Татарстан халкына яңа мисалларда үзләрен сынап карар өчен. Алар самореализация итәр өчен. Яшь балага 14-15 яшьтән алып паспорт алгач үз-үзен күрсәтә алса, бу безнең тормышта ул бик зур әбер инде. Татарстаннан кала проектта Мәскәү һәм Калуга өлкәләре катнаша. Мәшгульләр күләгәдән чыгып салым түли, ә аларга гарантия бирелә. Данный специальный налоговый режим Үз мәшгульләр өчен махсус салым режимына күчү ирекле эш, беркем дә мәҗбүр итмәй. Бу салымның процентлары түбән, 4 яки 6% кына. Алар 10 ел үзгәрешсез калачак. Ел ахырына кадәр Татарстанда 60 мең үз мәшгуль теркәлергә тиеш. Февральдә аларның саны 2 мең, мартта 4 мең, бүген исә 8 мең тәшкил итә. Бу саннарда геометрик прогрессия яхшы чагыла, димәк, план үтәлер дигән ышаныч нык булып тора. Алия Хайретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа ғасыр каналы. Прописка кәгазе булмау өченче балага бер тапкыр бирелә торган 100 мең сумны алырга кымачаулый алмый. Бүген Конституция суды Алсу Закирова мөрәҗәгатенә карата шундый карар чыгарды. Исегезгә төшерәбез, Лаиш районында яшәүче 3 бала анасына президенттан 100 мең сум күләмендәге акчаны бирүдән баш тартканнар. Янәсенең авыл җирлегендә яшәвен раслаган прописка кәгазе юк. Конституция суды исә бүген прописка булмау акчаны бирмәс өчен сәбәп түгел диде. Әгәр дә хатын-кыз авыл җирлегендә яшәвен башка документлар ярдәмендә суд аша расласа, аңа түләү каралган. Үлгән балык елга булып ага. Казан читендәге Займиче бистәсендә шундый хәл. Идел култыгындагы әлеге күренешкә экологлар юлыга. Хәзер сәбәпләрен лабораториядә ачыклаячаклар. Балыклар үлеменә кислород җитмәү сәбәп булган мәллә су составымы? Руслан Хусендинов. Бәшир Яруллин кичкенәдән кармак салырга ярата. Бүген дә күпләп балык тоту нияте белән Займиче бистәсенә килгән, ләкин берне дә эләктерә алмый. Вообще күрмәдек, поклевкалар күрмәдек. Без соңрак килдек. 12-нче апрельдә обратно кайтабыз. Юк балык. Калкау чиртмәүнең сәбәбе балыклар күпләп үлгән. Моңа экологлар елдагыча язгы рейд барышында юлга сасыйс ерактан ук килә диләр.
Займише бистәсендә балыкларның күпләп булуы беренче тапкыр гына күзәтелми инде. Тик 2017 елда моңа охшашка кабатланган иде. Ул чагында балыклар суда кислород җитмәгәннән үлә. Быел да суда сарышкы балыкларның күпләп кырылу сәбәбе кислород җитмәгәнлектән килеп чыгарга мөмкин дип белгечләр. Экологлар февраль айында сулыкта махсус бәкеләр дә ясаган, әмма бу алым да нишләптер ярдәм итми. Судя по степени разложения, балыклар ай ярым 2 ай элек үлгән дип фаразлыйбыз. Без китүгә алар таркалып беткәннәр иде инде. Фаҗига килеп чыгуның сәбәбе су яки һава җитмәгән. Моны анализлар әзер булганнан соң гына әйтеп булачак. Хәзер экологларда балыклар күпләп үлү сәбәпләрен тикшерә. Гаеплеләр ачыкланса, җаваплылыкка тартачаклар. Судан алган анализлар бер атнадан әзер булачак. Яшел-Үзән районыннан Руслан Хусындинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Балалар хастаханәләрен җиһазлау, яшь белгечләрне эшпән тәэмин итү, сабыйларны бакчага урнаштыру. Бүген Татарстанның иҗтимагый палатасында хөкүмәт органнарының төп бурычлары хакында сөйләштеләр. Яңа пилот проект буенча узган ел халык фикерен исәпкә алып 4 министрлыкка өстенлекле юнәлеш билгеләнгән иде. Тыш табиблары күбрәк булса, бик яхшырак булыр иде. Чиратта туры килә узак утырырга. Иң күп сораулар сәламәтлеккә кагыла. Бу өлкәдә тәртип салу өчен киң җәмәгатьчелек үз фикерләрен тәкъдим иткән иде. Аларны исәпкә алып иҗтимагый палата 7 иң төп мәсьәләне билгели. Исемлеккә балалар хастаханәләрен җиһазландыру, яман эшне башлангыч стадиядә ачыклау, үзи процедурасын көтү вакытын азайту. Диспансеризация күп кеше барасы килми. Аны карарга кирәк, кеше килмиме, или условия юкмы. Шуңа күрә ул менә вопросны комплексно карыйлар. Хезмәт министрлыгы эшчәнлегендә халык инвалидларга комплекслы ярдәм, пенсионерларга ташламалы шифаханә һәм эшсезлек темаларына өстенлек биргән иде. Эшсезлек дигәннән Чаллыдагы Форд заводы ябылу сәбәпле хезмәт урынсыз калачак кешеләр язмышы өчен борчылалар иҗтимагый палатада. Рассматривается вопрос о применении. Уешмадагы ресурсларны ничек файдалану мәсьәләсе карала. Хәзер хезмәткәрләр исәбе алына. Кемгәдер яңа урын тәкъдим ителә. Бәлки кайберләрен башка белгечлеккә укытып булыр. Мәдәният министрлыгын халыкның чараларга аз йөрүе борчый. Мәгариф министрлыгы быел проект буенча барлык уку йортларына да ашыгыч рәвештә полиция чакырту төймәсе куярга тиеш. Бүгенге утырышның нәтиҗәсе инде бер министрлар эшлиләр, эшен алып баралар. Белгечләр эш сыйфатлырак барсын өчен инде үз тәкъдимнәрен керттеләр. Ведомстволар эш барышы турында иҗтимагый палата белгечләре алдында һәр 3 ай саен хисап тотачак. Ел ахырында гомуми нәтиҗәләр ясала. Аның буенча яңа карарлар кабул ителергә мөмкин. Татарстандагы дәүләт органнарының эш максатлары һәм бурычларын формалаштырганда халык фикерен әле былтыр гына исәпкә ала башладылар. Пилот проектында халык белән аеручада тыгыз элемтәдә эшләүче тармаклар, мәдәният, хезмәт, мәгариф һәм сәламәтлек саклау министрлыклары эшли. Алга таба аларның санын арттырырга ниятлиләр. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда цифрлы телевидениене бары тик яршин тәлинке ашагына карый алучыларга акчалата ярдәм күләме билгеле булды. Аны кемнәргә ничек бирәчәкләр, бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының тип чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Татарстанда дәүләт милли сәясәт концепциясының яңа проекты эшләнгән. Иң мөһиме бу стратегия документы дигәндә безнең бердәмлек. Авыл клублары үзара ярышачак. Бу хакта Фәрүзә Мәҗитова. 330-дан артык китап арасында иңнәрен билгеләделәр. Ел китабы номинациясында җиңгән китап битләрен Радик Гыймаев актарды. Хезмәттәшлек турында килешү һәм үзара элемтәләрне киңәйтү, Казанның тарихи үзәген төзекләндерүгә бәйле фикер алышу. Бүген республика президенты көн дәвамында берничә очрашу уздырды. Кыскача алга таба. Казан үзәген ничек төзекләндерергә һәм уңайлы итәргә, шәһәрнең тарихи урыннарын үстерү концепциясын бүген президентка тәкъдим иттеләр. Аның белән проект төркеме җитәкчесе Олег Маклаков таныштырды. Нариманов урамы, Елга порты, Локомотив пляжы тирәсе тулысынча файдаланылмый, аларны куллану даирәсен киңәйтергә мөмкин. Казан үзәге туристлар өчен кызыклы һәм уңайлы булырга тиешле президент. Шушы темага чираттагы җыелыш июньгә билгеләнгән. Республика президенты бүген Промсвязьбанк рәисе Петр Фродковны кабул итте. Татарстанда гамәлгә куелучы инвестиция проектлары буенча фикер алыштылар. Очрашуда хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Чираттагы очрашу Көньяк Кореяның SK Engineering and Construction компаниясе вәкилләре белән. Ул илнең иң зур сәнәгать холдингына керә. Татарстан өчен аның табигый газны сыйфаты буенча җитештерү линиясын салу тәҗрибәсе кызыклы ди президент.
Инженер-техник проектлау һәм төзелеш тармагында эшләүче тагын бер компания Төркиянең НК оешмасы. Аның җитәкчелеген дә бүген Татарстан президенты кабул итте. НК оешмасы киләчәктә Татарстанда энергетика, нефть химиясе өлкәсендәге проектларны тормышка ашыруда катнашырга мөмкин. Лютяна Тфулина, Яңа Гасыр каналы. Бүген Төркиянең НК компаниясе делегациясе Таиф компанияләр төркеме җитәкчелеге белән дә очрашты. Хезмәттәшлек турында фикер алышалар. НК хәзер Таиф предприятиеләре белән бик күп проектлар буенча эшли. Аерым алганда Төркия партнерлары Түбән Кама нефтехимда яңа ТЭЦ төзү буенча подрядчы оешма булып тора. Моннан тыш төрекләр Түбән Камада яңа этилен комплексы төзелешендә катнашырга тели. Казанда исә компания Таиф бизнес үзәген төзәячәк. НК шулай ук тагын бер проектны тормышка ашырга планлаштыра. Ул Казан су яр буенда ТНВ медиа үзәге. Biz Taif'in işlerini çok Biz Taif компаниялар төркеме алып бара торган проектларны зур игътибар белән күзәтәбез һәм алар үткәрәчәк барлык тендерларда катнашырга планлаштырабыз. Татарстанда дәүләт милли сәясәте концепциясенең яңа нөсхәсе эшләнә, ул 6 елга исәпләнелгән. Искесе гамәлдән чыга. Бүген Халыклар дуслыгы йортында Татарстан президенты каршындагы милләтара багланышлар берлеге әгъзаларына документны тәкъдим иттеләр. Аның үзенчәлекләре Фәрүзә Мәҗитова. Бу Татарстанның дәүләт милли сәясәте концепциясенең яңа проекты 42 бүлектән һәм 16 биттән тора. Монда Татарстанда яшәүче халыкларның мәдәниятен үстерү һәм милләтара дуслыкны саклау акка кара белән язылган. Бүген Халыклар дуслыгы йортында шушы документ буенча фикер алыштылар. Организовать разработку предложений по корректировке концепции государственной национальной политики. Концепция проектын 12 кешедән торган эшче төркем әзерли. Ул этнолог, конфликтолог, тарихчы, психолог, социолог, сәясәт белгечләре. Әлеге документ барлык дәүләт оешмаларына милли сәясәтне дөрес юлдан алып бару өчен эш планы булып тора. Бердәмлек, алга бару документы һәм менә без бит әйтәбез, Татарстанда 173 милләт яши дип. Менә шу милләтләрне берләштереп, бердәм булып яшәү шартларын тудыру. Милли бәйрәмнәр, конкурс чараларны оештырганда бөтен якның да мәнфәгатьләрен истә тоту кирәк. Әлеге концепция кысаларында быел 161 чара планга кергән. Аның берсе рус теленнән дөньякүләм узган диктант. Быел аны 4000 татарстанлы язган. Узган ел белән чагыштырганда 1000 кешегә күбрәк. Накануне проведения тотального диктанта Ел сайын диктант язучылар саны арта. Район башкарма комитетлары тарафыннан да әлеге акциянең мөһимлеген аңлау бар. Киләчәктә диктантның әһәмиятен барлык милләтләргә дә аңлату бурычы куелды. Авыл клубларында активлашырга тиеш. Быел беренче тапкыр республика буенча иң яхшы авыл клубы бәйгесе игълан ителде. Җиңүчеләр ярты миллион сумлык акчалата бүләккә ия була. Иң беренчедән авыл йортларының эшчелеген чаралар санын зурайту төп максат. Әлеге конкурсның таләпләре Мәдәният министрлыгы сайтында бар. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Россиягә килеп урнашкан чит ил гражданнары үзләрен ничек хис итә? КФУның иҗтимагый, сәяси һәм этноконфессиональ багланышлар буенча эксперт советында бүген шул хакта сөйләштеләр. Мәскәүдән килгән социолог Галина Асадчы чыгыш ясый. Ул җитәкләгән үзәк чит ил гражданнары һәм мәскәүлеләр үзара ничек килешеп яшәвен тикшергән. Нәтиҗәдә Россиядә мигрантлар үзләрен бәхетле хис итә, һөнәри яктан үсәләр, илебез халкы белән гаилә корып яшәргә дә риза. Ә мәскәүлеләрнең 50% мигрантлар белән кавышуга каршы. Әйдә ТНВ конкурсының беренче туры тәмамланырга 3 көн калды. ТНВ хисабына КФУда укып, бездә эшләргә хыялланучылар эссе иҗат иткәндә, без бүген уку йортына юл алдык. Узган елгы җиңүчеләребез ничек укый һәм кайда тора? Әйдәгез танышыйк. Университетта журналистлар тормышы кайнап тора. Съемкалар, интервьюлар, тәҗрибәле остазлар, мондый камералары һәм җиһазлары булган студияләр илнең сирәк университетларында гына очрый. Шушында укый ТНВ грантын узган ел уткан кызлар. Булачак телевидение хезмәткәрләре өчен монда иң заманча техника. Журналистика югары мәктәбендә белем дә алалар, үзләрен монда укысынап та карыйлар. Башлады, яздырабыз. Менә кызларыбыз Инзилә Хөсәенова белән Алия Сабирова Сиринә өйдә. Журналист һөнәренең теория нигезләрен өйрәнүдән тыш, алар инде чын профессионалларча тавыш яздыра, видеосюжетлар әзерли. Университетта журналист һөнәрен үзләштерү өчен барлык шартларда тудырылган. Без инде теорияны практика белән бергә алып барабыз. Безнең программабызны башлап җибәрдек. Яшьләр лайф дип атала. Әлеге вакытта аны YouTube каналында карарга була. Үзебезнең Универ ТВ дигән телевидениесендә эшлибез. Ә менә монда яшиләр кызлар Универсиада авылында. Бу безнең үзебезнең балконыбыз. Бүлмәдә эчә утырабыз.
Барыбызның да пары әйбердә бар. Шкаф, өстәл, кроватлар. Аш бүлмәсе дә якында гына, ашарга да пешерергә, бүлмәне дә пөхтә тотарга, укырга да өлгерәләр. Иң мөһиме барысы бер бүлмәдә. Универсиада авылы Россиядәге иң яхшы гүм туракларның берсе булып санала. Монда бөтен уңайлыклар да булдырылган, чиста, сакчылар белән дә бөтен ердә яхшы, видеокамералар, там бер зур плюс, ул бүлмәдә ванна белән балкон булу. Син дә грант тотып КФУның журналистика югары мәктәбендә ТНВ хисабына укырга һәм киләчәктә безнең каналда эшләргә телисең икән, 19 апрельгә кадәр минем иң якын дустым темасына эссе язып җибәр. Катнашучыларның рус теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханын бирүе мәҗбүри. Ашыгыгыз, беренче тур тәмамлануга нибары 3 көн калды. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда информатика һәм мәгълүмати коммуникатив технологияләр буенча бөтен Россия олимпиадасы җиңүчеләрен бүләкләделәр. Мәктәп укучылары бер атна дәвамында Иннополис университетында сыналган. Көндәшлек көчле иде Россиянең 56 төбәгеннән 268 укучы. Бүген сәхнәгә иң яхшылары 21 кеше күтәрелде. Татарстанны 14 бала тәкъдим иткән. 9 призер. Җиңүчеләргә бердәм дәүләт имтиханында балалар өстәле һәм профильле вузга имтихансыз да үтә алалар. Республикада иң күп укылган китаплар исемлеге билгеле булды. Үзара 330 басма һәм аларны яратып укучылар ярыша. Татарча һәм русча проза, поэзия, гыйльми популяр әдәбият, 1000 китапханә ел китабы номинацияләрен ничек билгели. Катлаулы эшнешкәлекләрен Ради Гыймаев белеп кайтты. Компьютерда өйрәндем, мин үземлектән пенсия чыгышкан, хәзер компьютерда язам. Һәм бөтен кешегә көләм. Мәйтәм Пушкин кайтсаммы хәзер? Әкиятче дигәнгә үпкәләми ул. Пермь кызы Нурияның әкият язу осталыгы лаеклы ялда гына ачылган. Бүген автор читәнгә менгән әтәше белән җиңүче рәтендә. Повестьлар язуда җиңелрәк, чөнки ул син тормыштан аласың аны. Шәйтер инде бераз теге хыялый хатым дибеме? Хыялый булмасаң, әкият язып булмый. Ел китабын 328 басма арасында ачыклыйлар. Һәр 5-нчесе рус телендә. Көндәшлекне классиклар билгели. Мисал өчен Аяз Гыйләҗевнең "Давайте помолимся" китабы матур әдәбият номинациясендә җиңде. Рус телендә чыккан китапка бәя бирелү белән мин бик нык дулкынландым. Иң күп укылганнарны Татарстандагы 1000 китапханә билгели. Бәя биргәндә кеше факторы бар, ләкин ул укучы да оештыручылар. Алар укымаса, монда мин басып тормас идем. Ел дәвамында яңа бастырылган китапларны никадәр еш алалар. Бер басманың укучы кулында әйләнеше күпме, шулар ачыклана. Бүләкләнүче өчен мондый мәртәбә көтелмәгән. Иҗади дустым Сания Әхмәтҗанова шалтыратып, мине кытлый башлады. Мин әйтәм, нәрсә белән кытлыйсың? Син беренче урында алгансың. Нәрсә белән? Мин һич тә ышанмадым. Шул вакытта мин кулыма китап алам, аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем. Шуннан гына дәртләремә дәрмән табам дип Тукай да юкка гына үзенең олы хөрмәтен әлеге басмаларга карата белдермәгәндер. Конкурска нәтиҗә ясаганда Тукай апрель аенда ирексездән әлеге сүзләр хәтергә килә. Тукай дигәннән авторларга мәртәбәле премиялар билгеләгәндә дә ел китабы конкурсындагы уңышлар исәпкә алына. Рәсми таләп булмаса да бу номинациялар дәрәҗәсен билгели торган юнәлеш. Ради Гыймаев, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Әлеге саатка шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Урамда салкын булуга карамастан кар инде эреп бетте. Спортчылар җәйге режимга күчтеме инде? Карлар эреп бетте һәм безнең чаңгычлар инде нәтиҗәдә ясый дергә мөмкин. Татарстан чаңгычлары Россия күләмендә лидер. Моннан тыш җәйге сезонга күчү дигәннән ишкәк спорт төрләре буенча беренче ярышлар башланып китте һәм Татарстан спортчылары анда да сынатмый. Спортта һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Мин жюрины үз иҗатым белән шаккатырдым һәм ТНВ грантын оттым. Хәзер монда, КФУда, татар журналистикасында укыйм. Мин дә. Конкурс быел да була. Әйдә ТНВга. Игътибар, бу мөһим. Цифрга күчкәннән соң ТНВны ничек карарга? Бу турыда тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. ТНВны яңаша карагыз. Без сезнең өчен эшлибез. Канавто на Мусина продолжает удерживать выгоды на автомобили «Лада». Успейте воспользоваться госпрограммой до 20 апреля и обменять свой автомобиль на новую «Лада» с выгодой до 160 990 рублей. Канавто, Мусина 37. Квартиры от 1 700 000 рублей. Сувар Холдинг. Созидая во благо. В автоцентре «Марка» весеннее обострение. Автомобили Nissan отдаем без наценки. Заберите свой Nissan без переплат на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Напоминаем, в аптеках Фармленд выгодная акция. Скидки 20, 30, 50%. Аптеки Фармленд. Лови момент. Покупай прямо сейчас.
Chevrolet Niva теперь с мультимедиа-системой. Навигация, музыка и камера заднего вида. С выгодой до 139,5 тысяч рублей. Только Chevrolet Niva. Санаторий Чувашия. Лечение и профилактика на основе минеральной сероводородной воды и питьевой минеральной воды для заболеваний желудочно-кишечного тракта. Санаторий Чувашия. Мир здоровья и красоты. Устаревшие роутеры пытаются казаться современными. Дом.ру – это высокоскоростные роутеры и самый быстрый домашний интернет в России по версии Speedtest. Обнови роутер, и скорости хватит на все. Мурманск өлкәсендә шаңғы узышлары буенча Россия чемпионаты төгәлләнде. Татарстан спортчысы анда иң көчлеләр рәтендә. Республикадан яклаучы Светлана Кузнецова 50 километр дистанцияда ирекле стиль белән узышуда финишка 3-нче килеп җитте. Татарстан чаңгычысы 50 чакрымны 2 сәгать 6 минут 49 секундта үтте. Шулай итеп, республика кызы Светлана Кузнецова Россия чемпионатында бронза медальле булды. Чаңгы узышлары буенча Татарстан җыелма командасы Россия төбәкләре арасында 1-нче урынны яулады. Бу уңайдан республика командасы Россия спорт министрлыгының 1-нче дәрәҗәдәге диплом белән бүләкләнде. Татарстан чаңгычылары сезон дәвамында барлык ярышларда иң югары нәтиҗәләр күрсәтте. Алга таба осталыкны тагын да арттырырга ниятлиләр, чөнки көндәшләр дә һәрчак көчле спортчыларны күз уңында тотып әзерләнә. Татарстан спортчылары судагы ярышларда да сынатмый. Ростов-Дон шәһәрендә ил күләмендәге турнир ахырына якынлашты. Кубок өчен ярышырга илнең 16 төбәгеннән катнашучылар җыелган иде. Алар төрле дисциплинада осталыкларын күрсәтте. Татарстан эшкәкчеләре дә призлы урыннарда. Республикабыз кызлары 2000 метр ераклыкта 2 алтын һәм 1 бронза медаль белән бүләкләнде. Ярыш сезоны әле башлана гына, спортчылар алдагы стартларга әзерләнә. Универсиада бронза медаль дөнья чемпионатында 5-нче урын. Тимираяқта синхронлы шоу буенча Татарстан командасы Финляндиядә халыкара ярышта көй сынашты. Хельсинкида узган спорт чарасына 20 илдән 24 команда җыелган иде. Россиянең Санкт-Петербургның Парадис һәм Казанның Татарстан коллективлары яклады. Республика спортчылары боздагы кискен көрәш нәтиҗәсендә 5-нче урынны яулый. Санкт-Петербург командасы дөнья чемпионы исеменә лаек. Көмеш һәм бронза медальләр Финляндия вәкилләрендә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аяз һава, температура 2 градус. Республикабызның кайбер районнарында явым-төшемнәр көтелә. Урыны белән көчле җил, температура бераз төшә. Төньяк чыгышта җылылык 2 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида көндезге сәгатьләрдә кояшлы һава торышы көтелә. Әлегә салкынча булса да, ял көннәрендә җылы һава вәгъдә итә синоптиклар. Чәршәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем ихтималы аз, җылылык шулай ук 2 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә кояшлы һәм җилле булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көндез аяз һава көтелә. Температура шулай ук +2 градус. Кояш булса, караңгылык югала диләр халык әйтемнәрендә. Күңелдә дә нәкъ шулай ук булсын иде. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе, искиткеч тәмле хәләле ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, намаз уку бүлмәләре. Изге Рамазан ае уңаеннан ифтар мәҗлесләре үткәрү өчен заказлар кабул ителә. Моның өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын. Урыннар саны чикле. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Артрит, артроз, остеохондроз. Буыннар авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Доктор Ост федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясез умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә.
10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура 4 градуска кадәр. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 768 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чатымлылыгы 43%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.